Әле бары бер көн генә күрешеп булмады, дуслар. Кәефләрегез күтәренке, исәнлегегез нык, ә инде гаиләләрегездә тынычлык тантана итәдер дип өметләнәбез. 2 атнага сузылган карантин Аллага шөкер төгәлләнде. Бүген карантиннан соң Ульяновск өлкәсендә беренче көн укулар башланды. Димәк, әти-әниләргә дә, укытучыларга да, үзләре укучыларга да артта калган программаны җитеп үзләштерергә кирәк булыр. Сабырлыгын бирсен бер ук, дуслар. Ә хәзер әлеге темадан күчеп, тапшыруыбызның төп мәсьәләсенә керешәбез. Ул да булса, милләттәшләребезне туган көннәре белән котлау. Иске Кулатка бистәсендә гомер итүче Рязаповлар гаиләсеннән без бик матур эчтәлекле хат алдык. Кичә 3 март көнне газиз әткәебез, яраткан бабакаебыз Батыршин Мясум Зиннәтович 81 яшьлек матур туган көнен каршы алды, дип язалар кызы Фәзилә Мясумовна, тормыш иптәше Мустаким Мөхәррәмович, оныгы Гөлшат, тормыш иптәше Радик, оныкчалары Ленар һәм Илдар. Газиз кешебез, менә инде әкренләп син 9нчы дистәңне башлап җибәрдең. Шушындый зур һәм якты бәйрәмең көнендә без сиңа ихлас котлауларыбызны юллыйбыз. Кадерлебез, сиңа булган теләкләребезнең иң мөһиме алдагы гомер елларында, тормыш юлларын иминлектә, сау-сәламәт булып, бәхетле көннәрдә шатлык белән үтәргә язсын. Газиз әткәебез һәм бабабыз, гомер көзләрендә, кышларында мәрхәмәтле булсын язмышың. Бәхетләрне мулдан бирсен Ходай, җилләр алсын барлык сагышың. Бакчаларда кошлар сайрап тоймый, сине котлап туган көнеңдә. Фәрештәләр аппак канат булсын, күп авырлык кунган иңеңдә. Март айы безнең гаиләгә икеләтә бәйрәм алып килә. Чөнки әниебез, әткәебезгә туган көненә бүләк итеп 4 март көнне сөекле кызын, безнең апабызны Рәйсә Мясумовна Агросеваны туа. Шул көннән алып гаиләбезнең яшәү мәгънәсе арта. Бүген ул үзенең чираттагы гомер бәйрәмен каршылый. Якыныбыз, яз айлары гүзәл кешеләрне дөньяга алып килә. Син шундыйларның берсе. Күңелең яз айы шикелле ягымлы, йөрәгең яз кояшы шикелле җылы. Тавышың гөрләвекләр сыман челтерәп аккандай йөрәккә сихәт дәва бирә. Син авыр чакларда да, шатлыкларда да безнең янда. Бу гел шулай булсын иде. Без сине нык хөрмәт итәбез һәм яратабыз. Гомерләрең тулы мәгънәле җыр сыман бәхеткә илтсен. Кадерләреңне генә белеп якындарың яшәсен. Узып бара гомер мизгелләре, төшендереп яшәү серенә. Акыл, зиһен туплап, кыйватлап, менәсең син якыныбыз гомер үренә. Син туган көн бик күңелле булган, табигатьтә калган тынычлап. Туган көнгә күркәм теләкләрне юллый әле апабыз кушышлап. Бер кайчан да саулык ташламасын, бәхетләрең булсын түгәрәк, шатлык арты шатлык килеп торсын, гомерләрең узсын гелгерләп. Акча боза диләр, тик шулай да туган көндә телик аны да, якыннарың борчу китермәсен, алар һәрчак булсын яныңда. Хөрмәтле Мясум Зиннәтович һәм Рәйсә Мясумовна, матур туган көннәрегез котлы булсын, якыннарыгыз гел янәшә булып, озын-озак гомер итегез. Ә әлеге җыр сезнең өчен Рязаповлар гаиләсеннән музыкаль бүләк итеп яңгырый. Чакта күңел биреп тыңлыйсың, бар дөнья аңламаганда мине һәрчак аңлыйсың. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган сеңе. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа сеңе.
ишелете, синең сүзләр һәм теләкләр гел яктылыкка илетә. Дустым гына түгел бит сине күптән асыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Дустым гына түгел бит сине күптән асыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Якын дуслар бердәмлеге күчерә ул тауларны. Син янымда булган чакта сизенәм сынауларны. Дустым гына түгел бит сине күптән асыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Дустым гына түгел бит сине күптән асыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел, без бит туган апа-сеңел. Кабат хушлашу минутлары җитте. Мин саубуллашып, тамашачыларыбызга бәхетләр телим. Киләсе очрашуларга кадәр озакламый кабат күрешербез.